Чираттагы котлау сәламебез Иске Кулат районы Иске Мастяк авылына юллана. Бүген үзенең матур 60 яшьлек юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Фәния Әнвәр кызы Алиева каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны Иске Кулатка эшчеләр поселогыннан Әлфия ханым Едиханова бала-оныклары белән һәм әнисе Расимә Хусаиновна да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле кешебез 60 ел элек Фатыма белән Әнвәр Едихановларның уртанчы балалары булып якты дөньяга аваз сала. Гомер агышы туктамый агып, инде менә ул үзенең матур юбилеена җитешкән. 13 ел элек минем гомер юлымда бер туган апам шикелле бик кадерле булган кешем Фәния апам очрады. Тормыш иптәшемнең абыйсының хатыны буларак ул минем өчен өлкән апа гына түгел, бик төпле карашлы, олы тәҗрибәле, мөхтәрәм кайнанам шикелле дә булып китте. Кайнана дигән сүзне дә мин тик җылы килеш әйтеп үткәрәм. Чөнки Фәния апа ул олы акыллы хатын-кыз. Кайчан гына барып кермәек, аның табыны тулы, тәмле ашлар, ачык йөз белән каршы алып хәл-әхвәлләреңне тыңлап, кирәк чакта киңәшен, үгет насихатын, булмаса шелтәсен дә биреп куя торган чын кеше ул. Тормыш иптәше Рафаил Абдулхакович белән 3 бала үстереп, олы тормышка чыгарып бастырдылар. Бүгенге көндә инде алар олыгайган килеш, оныклар бәхете татып, матур картлык каршылыйлар. Тик аларның картлык иленә ашкыналар дип әйтеп булмый. Алар күңелләре белән һаман да бик яшь килеш торалар. Ягымлы эндәшүе белән җаныңа наз, рәхәтлек өрүче, ышаныч, өметләр баглаучыбыз да ул безнең. Тирә-юнендә, бакчасында, өендә гөлләр, чәчкәләр. Матурлык ярату сәбәпле аның рухи ягы да бик матур. Кадерлебез, гомереңнең матур вакытына җитештең. Балалар үсеп урнашкан, оныкларын көннән-көн күбрәк шатландырып, үз максатларына ирешәләр. Ни теләргә соң сиңа бу вакытта? Әлбәттә, иң мөһиме озын һәм гыйбадәтле иманлы гомер. Киләчәк картлыгыңнан ям табып, ләззәтләнеп яшә. Без сине бик яратып ихтирам итәбез. Сокланырлык синең хылкың, машаллаһ, күз тимәсен. Зинһар әле яннарыңа кайгы-хәсрәтләр килмәсен. Бәхетле бул алга таба, дөньяларның тәмен таты. Без барыбыз яратабыз, сине әле бик тә каты. Гомер юлларыбыз туташ, без бер гаилә бу дөньяда. Шулай тату итеп безгә язсын яшәүләре алда да. Якыныбыз Раббым кулы, сиңа саулык сорыйбыз. Сиңа бүген иң изгесен теләкләрнең юллыйбыз. Йылмай килсә авырлыклар, уфтанма да, зарланма. Битте инде сабырлыгым диеп зинһар уйланма. Горурлыгым шиксез минем, син якын кешем диеп. Рөхсәт ит бәйрәмеңә дә яңгыратырга җыр биреп. Хөрмәтле Фәния Әнвәровна, якыннарыгыз Едихановлар гаиләсе юллаган изге теләкләр чынга ашсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Bulutlarga tasma uristirli yaşın, bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları, tüzel olmaz erilip sıkırar yaraları. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilise kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın sifat yuvatsa da bulutlarını, bulmaz indi elektrey жылытпаны. Tuğan canlar tuğanlıklı yuğaltmasın, tuğan barda yatlar kilip yuvatmasın. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara,
сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Яшен һаман болытларны күзләп йөри. Болытларны рәнҗеткәнен әллә белми. Туган белән туганлашу күркәм гадәт. Туган җебен эзмәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Бу бик сирәк кан группасы. Бүгенгә бездә ул юк. Миндә бар. Без туганнар. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга.